Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? 7 көн эчендә һәр көнне мин үземне яңа яктан ачтым. Әлмәттә шәһәр халкы театры премьерасы узды. 2022 года налогоплательщики смогут возместить свои расходы на физкультурно-оздоровительные услуги. Спорт сөючеләр аның бәясен яңа калдыра алачак. Кемгә генә кайсы авылга гына калсак та, район буенча барыбызда да нәрсә дә булса эшләнә. Азнакай авылларында халык җыеннары дәвам итә. Әлмәттә тагын 2 ел транспорт хәрәкәте теркәлде. 29 гыйнварда якынча 19 сәгатьтә Ленин-Радищев урамнары киселешендә 2 автомобиль бәрелешә. Kia Sportage автомобиле йөртүчесе сулга борылганда өстенлек бирми һәм каршы юнәлештә килгән 12 модель ВАЗ автомобиле белән бәрелешә. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә ВАЗ автомобиленең 21 яшьлек машина йөртүчесе һәм 20 яшьлек пассажиры зыян күрә. Шул ук көнне берничә сәгать соңрак Муса Җәлил урамы буенча 13 номерлы йорт каршында җәяүлене бәрдерәләр. Opel Corsa автомобиль йөртүче Муса Җәлил урамы буйлап Ленин урамы ягыннан бара. Башлангыч мәгълүматларга караганда, ул җәяүлегә өстенлек бирми. 25 яшьлек кыз көйләми торган җәяүлеләр кичә юлы буенча хәрәкәт итә торган була. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә кыз төрле дәрәҗәдә имгәнүләр ала. Узган тәүлектә Татарстанда 7 кеше коронавирустан үлгән. Шулай итеп, пандемия башланганнан бирле республикада ковидтан үлемнең 1594 очрагы теркәлгән. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә 1937, 1949, 1950 һәм 1952 елларда туган 4 ир-ат, 1930, 1946, 1954 елларда туган 3 хатын-кыз ковид корбаны булган. Узган тәүлектә Татарстанда яңа ковид очраклары 777 булган дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Моннан тыш шунда ук грипп һәм ОРВИ таралу аркасында Татарстанда 10 мәктәп тулысынча ябылу хакында да мәгълүмат бар. 252 мәктәптә кайбер сыйныфларда дәресләр үткәрелми. Әлбәттә, тулысынча ябылган мәктәпләр юк, ә менә аерым уку йортларының аерым сыйныфлар өчен карантин игълан ителде. Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгында ачыклык кертүләренчә, әгәр сыйныфта 20% бала грипп яисә ОРВИ белән авырып китсә, аларны өйләренә кайтарып җибәрәләр. Монда сыйныфларда дистанцион укыту тулысынча сәламәт балалар өчен оештырыла. Республикада 466 207 мәктәп укучысы һәм 31801 укытучы көн саен иртән медицина фильтры уза. Таҗда вирусқа бәйле пандемия ил күләмендә медицина белгечләре әзерләүгә зур игътибар бирергә тиешлеген аеруча ассызыклады. Табиблар Әлмәткә дә кирәк, якын арада булмаса да укуын тәмамлаган егет-кызлар калабызны үз итүләренә өмет юк түгел. Бу хакта булачак табиблар белән очрашу барышында район башлыгы Тимур Нагуманов та өмет белдерде. 8 көн дәвамында Әлмәт районында Идел буе федераль округының медицина уку йортлары студентлары медицина һәм социаль ярдәм күрсәттеләр. Оренбург, Чувашия, Казан дәүләт медицина университеты, Казан медицина көллияте студентлары калабызның 3-нче поликлиникасында, район үзе хастаханәсендә, шулай кайбер авыллардагы фельдшерлык, акушерлык пунктларында тәҗрибә узып, үзләрен эштә сынап карый алды. Алар төрле курс студентлары, араларында 2-нче, 3-нче, 5-нче курс укучылары бар. Алар бер атна дәвамында халыкка диспансеризация үткәрергә ярдәм итте. Булачак табиблар белән район башлыгы Тимур Нагуманов һәм Дәүләт думасы депутаты Татнефть генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров үзе очрашты. Аралашу калабызның яшьләр үзәгендә үтте. Именно врачей, конечно, для нас это очень ценный ресурс, который мы за ним постоянно охотимся. Главные врачи, большинство здесь, они знают прекрасно о том, что в нашем городе организована целая отдельная работа по привлечению медицинских кадров, квалифицированных для того, чтобы в нашем городе были лучшие условия для жизни. Әлмәт районы өчен медицина төп тармак, шуңа күрә аны яхшырту буенча актив эш алып барыла. Шул исәптән Татнефть компаниясе һәм республика программалары бәрабәренә дә. Кадрлар мәсьәләләре дә хәл ителә. Белгечләргә кытлык булмасын өчен төрле республика ярдәмендәге программалар алар өчен уңайлы шартлар тудыра. Тимур Нагуманов студентларга Әлмәтне киләчәктә һөнәри эшчәнлекнең урыны буларак карарга тәкъдим итте. Студентларның каникул чорында башка регионнарга чыгып урында эшләүләре киләчәкләрен төгәлрәк күзаллап укырга мөмкинлек бирәчәк. Рәдифә Нагуманова, Вероника Рябова, Рафаэль Савин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сәламәт яшәү рәвешенең асылы спорт белән дус булуда дип белгечләр. Бүген исә спортны яратучыларның мәнфәгатен дәүләт тә яклый. Ничек итеп дисезме? Җавабы алдагы минутларда.
Спорт һәр вакытта да сәламәтлек өчен файда. Бүген ул аеруча актуаль. Өлкәннәр, балалар һәм яшүсмерләр спорт залларында шөгыльләнәләр, спорт секцияләренә бик теләп йөриләр. Быелдан башлап спорт сөючеләр аның бәясен янга да калдыра алачак. Безнең коллега да Лина Хасаншина файда алып булу мөмкинлекләрен кулдан ычкындырырга яратмый. Бигрәк тә ул файданы алу җиңел булганда. Бәләкәй вакытта абый белән, аның дуслары белән бергә футбол уйныйдык. Аннан классташ малайлар белән гер спорты белән дә шөгыльләнгән чаклар булды. Шуңа күрә миңа спорт бик ошый. Болай соңгы елларда мин спорт комплексларда шөгыльләнәм, тренажерный залда. Яңа закон турында ишеткәч, мин сөендем, чөнки соңгы елларда спорт популярлаша бара, монда приятный бонус та булгач, минемчә инде спорт белән шөгыльләнүчеләр саны артачак. Хәзер ул квитанцияләрне бер урында җыеп саклый. Физкультура сәламәтләндерү хезмәтләре өчен тотылган акчаның 13%, ләкин күп дигәндә 15600 сумны кайтара алачак. Сүз бассейннар, тренажер заллары һәм тернәкләндерү үзәкләре турында бара. 2022 года налогоплательщики смогут возместить... 2022 елдан салым түләүчеләр үз чыгымнарын 18 яшькә кадәр балаларга һәм аларга күрсәтелгән физкультура сәламәтләндерү хезмәтләре өчен түли алачак. Мондый исәп-хисапны әлеге физкультура сәламәтләндерү оешмасы ел саен тиешле исемлеккә кертелгән очракта алырга мөмкин. Әлеге исемлек Россия спорт министрлыгы тарафыннан формалаштырылды һәм аларның сайтында урнаштырылды. Опубликован на их сайте не позднее 1 декабря. Исәп-хисап алу өчен төп шарт булу физик-культура сәламәтләндерү хезмәтләре өчен түләнгән чыгымнарны раслый торган документлар булу тора. Алынган акчаларны кайтару өчен документларны тапшырганнан соң алар 3 ай эчендә камераль тикшерүләр узачак. Аннан соң аларның счетка күчкәнен тагын 1 ай көтәргә кирәк булачак. Эшлекле дөньядагы яңалыклар турында алдагы минутларда сөйләрбез. Ана капиталы акчаларыннан айлык түләүләр гариза буенча азайтыла. Аны Россия пенсия фонды сайтының шәхси кабинеты, дәүләт хезмәтләре порталы аша яки пенсия фондының клиентлар хезмәтенә һәм күп функцияле үзәккә шәхсән үзен килеп тапшырырга мөмкин. Ана капиталыннан айлык түләүләр 2018 елның гыйнварыннан икенче баласы туган гаиләләргә бирелә. Аларның уртача киреме хезмәткә сәләтле халыкның 2-гә тапкырланган яшәү минимумнан артып китмәскә тиеш. Ә ул Татарстанда 23448 сум күләмендә билгеләнгән. 2021 елда билгеләнгән айлык түләүнең күләме 9713 сум тәшкил итә. 2022 елда билгеләнгән түләүләрнең күләме 10433 сумга тигез диелә хәбәрдә. Әлеге түләүне республиканың 1800 гаиләсе ала. Аны гаиләләр икенче балага 3 яшь тулганчы алу хукукына ия. Шул ук вакытта һәр түләү чоры 1 елга исәпләнгән. Икенче балага 1 яки 2 яшь тулгач сертификат иясенә гаиләнең әлеге түләүгә хокукы булуын раслау өчен пенсия фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күпчелек гаиләләргә моннан соң үз керемнәрен расларга туры килмәячәк, чөнки пенсия фонды бу мәгълүматларны müstakil рәвештә җыя. Татарстанда табигатьне саклау чараларын тормышка ашыру өчен киләсе 3 елга алдагы период белән чагыштырганда 38%ка күбрәк акча бүлеп биреләчәк. 2022-2024 елларда барлыгы 13,2 миллиард, шул исәптән федераль бюджеттан 10 миллиард сум бүленүе планлаштырыла. 2021 елда Татарстан экология ил күләм проектының 4-сендә Иделне сауыктыру, чиста ил, урманнарны саклау, уникаль су объектларын саклау катнашып, табигатьне саклау эшләрен гамәлгә ашырган. 2022 елда республика Россия территориясендә суларның тискәре йогынтысыннан саклану һәм гидротехник корылмаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү проектында да катнашачак. 2021 елда Татарстанның экология һәм табигать ресурслары министрлыгы инспекторлары табигатькә 4,5 меңгә якын зыян китерү очрагын ачыклаган һәм 52,4 миллион сум штраф салган. Моннан тыш закон бузучыларга карата суд аша 32 миллион сум күләмендә дәгъва белдерелгән. Күпчелек очракта хокук бозулар җитештерү һәм куллану калдыклары белән эш итүдә ачыкланган. 2022 елның гыйнварында Татарстан Республикасы буенча Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте республиканың 722 объектында коронавируска каршы чараларның үтәлешен тикшерде. Кагыйдә бузучыларны 1 миллион сумнан артык штрафка тартканнар. Җитешсезлекләр булган объектлар декабрь ае белән чагыштырганда артып 23%-ны тәшкил итте. Без кайбер эш бирүчеләрнең хәлгә җиңел карауларын, үтәргә тиеш булган мәҗбүри чаралар турында онытып җибәрүләрен һәм мондый тәртип юл куюларын әйтергә мәҗбүрбез, дип билгеләп үтте Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе башлыгы урынбасары Любовь Авдонина. Аның сүзләренә караганда, хокук бозулар саны буенча сәүдә һәм җәмәгать туклануы объектлары лидер булып кала бирә.
Балалык ойлелерге, инвалидларга, ветераннарга һәм Россия геройларына шулай ук җитештерүдә зыян күргән кешеләргә бирелә торган социаль түләүләр бүгеннән 1 февральдән 8,4%-ка индексацияләнә. Бу хакта Россия хөкүмәтенең телеграм-каналында хәбәр ителә. Россия Федерациясе премьер-министр Михаил Мишустин сүзләренчә, бу төркемнәр аеруча ярдәмгә мохтаҗ. Моннан тыш, Мишустин авырлы хатыннарга бер тапкыр һәм бала караган өчен ай саен бирелүче пособиенең артуын да әйтте. Беренче балага бирелә торган ана капиталы 524 мең сумга, икенче һәм аннан соңгы балаларга 693 мең сумга кадәр арта диелә хәбәрдә. Яңа елның январ айы Азнакай районы авылларында халык җыеннары уздырылу белән үзенчәлекле. Аның чираттагысы Сәпей авыл җирлегендә уздырылды. Утырышта еллык эшләнгән эшләргә йомгак ясалып, алга яңа планнар билгеләнде. Чарада Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та катнашты. Җыелыш башланганчы Мәдәният сараенда төрле оешма вәкилләре халыкны кабул итте. Файда төрле күргәзмәләр дә оештырылган иде. Татарстан Республикасында цифрлаштыру елы ачылып китте. Шул уңайдан Сәпей авылын мәдәният йортында менә шундый күргәзмә почмак әзерләнгән. Авыл халкы һәм җитәкчеләрнең уртак көче белән музейда булдырылган. Еллык башкарылган эшләр хакында Сәпей авылы җирлеге башлыгы Фәния Галиева чыгыш ясады. Сәпей авылы җирлегенә 2 авыл керә, Сәпей һәм Мәшаклы баш. Барысы 317 хуҗалыкта 711 кеше яши. Эш яшендәге кешеләр 431, эшләүчеләр 441 кеше. Мәктәпкәчә яшьтә 52 бала исәпләнсә, мәктәп яшендәгеләр 82. 7 студент төрле уку йортларында белем ала. Кемгә генә кайсы авылга гына калсак та, район буенча барыбызда да нәрсә дә булса эшләнә. Шуңа күрә халык алдында чыгып, менә бездә шушылай дип сөйләү үзе күңелле. Моны инде хәзер халык та аңлый нәрсәгә шушы нәтиҗә ясаганда сөйләгән эшләрнең бер өлеше халык белән җыелган үзара салым акчасына эшләнелә. Утырышта шулай ук район башкарма комитеты рәисе урынбасары Рамис Ханнанов, агрофирма Азнакай ширкәтенең урманай бүлекчәсе җитәкчесе Айрат Харрасов, Азнакай прокуратурасыннан прокурор ярдәмчесе Илмира Камалиева, урман хуҗалыгы, полиция хезмәткәрләре, ветеринар хезмәтеннән вәкилләр катнашты. Алар һәрберсе дә халыкны кызыксындырган сорауларга җавап бирделәр. Юллар чистартыру, зиратларны чистартырып бөтенләй, юлларны ремонтлап, шулай тәйин бөтенләйне ремонтлап карап тора инде. Без дә ярдәм итәбез инде аларга менә. Авылның үсешендә әлбәттә Татнефть компаниясының да өлеше шактый. Безнең күп кенә программаларда без Татнефтьнең ярдәмен инде как софинансирование күрсәтеп, күп кенә федераль программаларда җиңеп чыгып барабыз бүгенге көндә, катнашып барабыз федераль программаларда. Сәпей җирлеген алып киткәндә менә күптә менә моторлар ремонт ясалды. Татнефть җәмгыятенең ярдәме белән инде. Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев Сәпей авылы җирлегендә башкарылган эшләргә югары бәя бирде. Үзебездә җитештергән ризык ул экологик яктан да, файдасы, тәме буенча да бермә-бер яхшырак диде. Сез бер зур гаилә булып яшисез. Сез бик күпләргә үрнәк дип ассызыклады депутат. Күп кенә кызыксындырган сорауларга тулы җавап алдылар. Менә шушылай итеп яшәү ул Татарстанның өлгесе. Бу инде Азнакай җирлеге, Азнакайда менә шу кешеләрнең эшли белү, ул әйтерим күп районнарга үрнәк дип саныйм. Авыл үзешчәннәренең моңлы җырлары бүгенге очрашуны тагын да ямьләндерде. Очрашу ахырында авылның алдынгы үрнәк шәхесләренә мактау кәгазьләре, дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакытта Луш Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда 7 көн эчендә һәр көнне мин үземне яңа яктан ачтым. Әлмәттә шәһәр халкы театры премьерасы узды. Хочу отметить, уважаемые телезрители, что каждый из вас тоже может участвовать в этом проекте. Луч телекомпаниясе яңа проект тәкъдим итә. Бүген Азнакай шәһәребездә зур бәйрәм, спорт бәйрәме. Азнакайда иң көчле футболчыларны сайлыйлар. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Әлмәттә мин булган шәһәр исеме астында беренче театр лабораториясе үз эшен төгәлләде. Аны Россия театр сәнгате институты магистратурасында укучы бер төркем яшьләр оештырды. Аларга Татнефть компаниясе хәйрия фонды һәм Әлмәт Татар дәүләт драма театры ярдәм һәм теләктәшлек күрсәтте. Әлеге лабораториядә безнең хезмәттәшебез Рәдифә Нугманова да катнашты. Журналистның үзендә сыналган яңа белеме тамашачыда бәяләнгәнме? Җавап алдагы сюжетта.
Яңалыклар программасында эшли торган журналист буларак, Әлмәтебездә булган мондый теккә яңалыктан мин әлбәттә читтә кала алмадым һәм бик рәхәтләнеп бала чакта булган хыялымны тормышка ашыруга кирештем. Мин булган шәһәр проекты 21 гыйнварда башланды. Аңа чакыру Instagram шилтәрендә таралды. Оештыручылар беренче театр лабораториясенә 25 кешене чакырды. Нәтиҗәдә 26 Әлмәтледә бу кызыксыну уятты. Бу кемнеңдер күршесе, хезмәттәше, дусты, таныш һәм таныш булмаган кешесе иде. Бередәге иҗат процессын бер сүз белән әйткәндә, шәһәр халкы театры дип атарга мөмкин. Бу профессиональ булмаган актерлар белән профессиональ спектакль кую. Шулай итеп, элек тамашачыларына булган яки театрга йөреп карамаган кешеләр үзләре сәхнә әсәре тудырды. Смотрела в цирк. Был самый обычный день. Я посмотрела и увидела. Вот он. Лабораторияның ни белән тамамланасын башында да, уртасында да, хәтта премьера билгеләнгән билетлар хуҗалы булып бетеп, тамашачылар сәхнәдә урын алгач та белгән кеше юк. Аны оештыручыларга да, анда катнашучыларга да бу сер. Әлегә ачылмаган, ачылачак яки ачылмый калачак күңел сере. Сәхнә теле белән әйткәндә, импровизация. Мы правда не знали, какие здесь прозвучат истории, что будет. И для меня случилось открытие, и оно случалось каждый день в лаборатории. Сәхнәдәге хаотик хәрәкәт чынлыкта туктап калып үзеңне ишетү өчен менә дигән мөмкинлек. Аңардан файдаланган әлмәтлеләр үзләрен чын-чынлап бәхетле хис итте. Бу лабораторияда менә пауза алдым. Пауза. Менә ачылып киттем. Минем күңел шундый җырлый сыман. 7 көн эчендә һәр көнне мин үземне яңа яктан ачтым дип әйтә алам. Үзем турында белмәгән әйберләрне өйрәндем. Аңа хәтле ничектер хис-тойгыларымны бик күрсәтергә яратмасам, хәзер моның андый куркыныч әйбер түгел икән аңларга өйрәндем һәм минем белән бергә булган башка шәһәрдәшләр, башка катнашучылар да шундый ук уй белән китәләр дип уйлыйм. Алга таба бу проект дәвам итәчәк. Премьерага килгән Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин бу хакта спектакль азагында шәхсән үзе белдерде. Якташыбыз Эльвира Галиева һәм аның курсташларының проекты үз тамашачысын тапты. Димәк, алга таба әлмәтлеләргә үз сүзләрен җиткерер өчен яңа мәйданчык булачак дигән сүз. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа елны яңа кичерешләрдән Луч телекомпаниясе кабат үз дулкынында һәм тамашачылары өчен өр-яңа кызыклы проект әзерләде. Россиядә 2022 ел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы дип игълан ителде. Татарстанда бу цифрлаштыру елы, ә Луч телекомпаниясе өчен 2022 ел сәламәт яшәү рәвеше елы булачак. Шуңа бүген «Меняемся к лучшему» дип исемләнгән беренче проект старт ала. Сезнең күз алдыгызда телекомпанияның 7 затлы гүзәл заты тренировкаларга йөриячәк, төрле белгечләр белән очрашачак, мастер-классларда файдалы ризык әзерләячәк. Булар барысы да аларның үз өстендә эшләүгә этәргече булачак. Әмма бу әле барысы да түгел. Хочу отметить, уважаемые телезрители, что каждый из вас тоже может участвовать в этом проекте. Хөрмәтле тамашачылар, шуны да билгеләп үтәсем килә. Сезнең һәрберегез бу проектта катнаша ала. Бердән-бер аерма, сез үзегез теләгән фигурага Instagram социаль шилтәрендә юл тотачаксыз. Ягъни сез үзегезнең шилтәрдә тренировкаларыгызны, үзеңне үстерү өстендә эшләгән гамәлләрегезне куясыз һәм безне Луч ТВны билгелисез. Встречайте нас, Луч ТВ. Безне билгеләгез, шул рәвешле без сезне әлеге проектта катнашучылар буларак кабул итәчәкбез. Иң яхшылар 1 апрельдә шулай ук бүләкләр алачак. Азнакайда иң көчле спортчыларны сайлыйлар. Ярышларның чираттагысы шәһәрнең Чатыртау арена спорт комплексында уздырылды. Мини-футбол буенча үткәрелгән ярышларга авыл яшьләре командалары 100% әзерлек белән килгәннәр. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Районда спортны яраталар. Спортчылар республика күләмендә уздырыла торган ярышларда һәр даим катнашып призлы урыннарны яулап киләләр. Бүген уздырыла торган ярышлар 11-нче авыл яшьләре спартакиадасына әзерлек максатыннан сайлап алу туры буларак уза. Авыл яшьләре спорт белән бик теләп шөгыльләнә. Спартакиадада барлыгы 27 команда катнашачак дип белдерде спорт идарәсе начальнигы Рәфис Миннеханов. Бүген Азнакай шәһәребездә зур бәйрәм, спорт бәйрәме. Безнең авыл яшьләре арасында спартакиада 11-нче мәртәбә уздырыла. Авыл яшьләре теләп йөриләр. Уңышлар телим бәйрәм белән. Авыл яшьләре спартакиадасының финал өлеше 19 февраль көнне Сарлы авылында узачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз.
Киләсе очрашларга кадәр.